Гөлмахира һәм Мөхтәр Габидуллиннар Россия Федерациясының мәхәббәт һәм тугрылык өчен медаленә лаек булды. Бүләкне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бадретдинова һәм ЗАГС бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова тапшырды. Медаль ияләренә район башлыгы Рамил Муллинның котлавы җиткерелде. Өйләнешкәч, Гөлмахира белән Мөхтәр төп йортта каената-каенана белән яши башлыйлар. Йорт салып башта әти-әнине башка чыгардык, аннан үзебезгә шушы йортны салдык дип искә ала бүген Гөлмахира апа белән Мөхтәр абый. 74 елда biz Мөхтәр белән өйләнештек. Безнең яши башлаганга озакламый 50 ел була. Бер-беребезгә юл куеп, сабыр итеп яшәгәч, тыныч кына, матур гына яшәдек, Аллаһка шөкер. 3 балага гомер бирә алар. Илнурлары авыл җирлеге башлыгы, киленнәре Айгөл Олы Чакмак мәктәбендә математика укыта. 9нчы сыйныфны тәмамлаган Язилә дә әбисе, әти-әнисе һөнәрен сайлаган, укуын Ярчалыда педагогия колледжында дәвам итәчәк. Ират йортның тоткасы. Мөхтәр абый яшьлек елларында колхоз эшеннән кайтып кермәсә, хәзер үзләренең пай җирләрендә печән үстерү белән шөгыльләнә, умарта карый. Мин кайтып кермәдем. Советлар Союзының бер башына йөрергә туры килде. Алтай краена да бардым, Ерак Себергә дә бардым. Короче, 4 яклап әйләнеп чыктым инде. 90нчы елларда К700 тракторына күчкән һәм лаеклы ялга чыкканчы эшләгән. Килешеп бер-беребезне аңлап гомер иттек. Күпчелек юлда булгач, йорт мәшәкатьләре, бала тәрбияләү Гөлмахира өстендә булды ди Мөхтәр абый. Сынауларда күп булды, сабыр иттек. Инде алдагысы хәерле булсын ди Гөлмахира апа. Мөнира Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.